Оқтанышның сәләтле балалар үшін гуманитар гимназия интернат базасында Кама арияғы татарлары тарихын һәм мәдәниятын өйрәнүнең актуаль проблемалары дип аталган форум узды. Анда танылган тарихчылар, мәгариф өлкәсе хезмәткәрләре катнашып, татар халкы тарихына кагылышлы мөһим темалар буенча фикер алышты. Кунакларны 110 еллык бай тарихка ия мәгариф журналы һәм Россиядә укытучылар, остазлар елына багышланган фотосурәтләр каршы ала. Кама аръягы татарлары тарихын һәм мәдәниятен өйрәнүнең актуаль проблемалары дип аталган форум күренекле тарихчыларны бер мәйданга туплады. Biz bilәбез, мондагы тарих тагын да катлаулырак, чөнки монда тарихи чыгышларга карасак, татарлар җан исәбен алганда, аларны төрле социаль катламнарга керткәннәр. Шул исәптән йомышлы татарлар, башкирец дигән катламга һәм башкаларга. Һәм инде менә әгәр дә бу нечкәлекләрне безнең тарих укытучылары белми икән, алар да шулай ук балаларга кем булган безнең бирәңге бабаларыбыз, нинди катламлар кергән. Тарихны белгән кеше үзенең бабаларының түгел, үзенең халкының да тарихын белә. Һәм ул милли үз аңыны барлыкка китерүдә ярдәм итә. Татарның үзенең милли үз аңы булган чиракта ул телендә саклаячак, мәдәниятен дә саклаячак һәм элеккедән килә торган халык традицияларын да саклаячак. Кама аръягы территориясендә яшәгән халыкның тарихы күп кенә галимнәр арасында зур кызыксыну белән өйрәнелә. Аларның төп максаты тарихи мәгълүматны киләчәк буынга җиткерү, мәдәни мирасны саклап калу. Менә яшьләрне, балаларны нигезләп, тарихка нигезләп тәрбияләү, аларга патриотик тәрбияне алып бару өчен, шуннан да тарихны тирән өйрәнеп, шуның фактларына таянып тәрбияләргә кирәк. Шара барышында тарихчылар татар һәм башкорт халкының килеп чыгышында уртак этник компонентлар, көнчыгыш Кама аръягы татарларының катлау төркемнәр булып оешуы һәм башка милли мәсьәләләр хакында сөйләштеләр. Регина Сәләхова, Ләлә Зайнуллина, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Октаныш районы.